Türkiye башкаласы Анкарада 13 сәгать. Исәмсез мәхтәрәм таңшар. Бүген 2025 елның 4 август дүшәмбе көн. Сез турыдан туры эфирдә Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырыгын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлык кыска дулкынның 17615 кГц ашлыгыннан Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trdinna.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinna кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналыннан тапшыла. Тапшыбызның бүгенге чаралышында соңгы хәбәрләрдән соң 1000 еллыкның беренче шәрәке программасы белән Төрки дөньяның йолдызлары язмасын тәкъдим итәрбез. Türkiye авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр. Израиль тотыклар белән бәйле рискларга карамастан Газада сугышны көчәйтергә планлаштыра. Израильдә чыккан җирле хәбәрләргә күрә, Израиль Ибн кабинетының Израиль тотыкларын куркыныч астына куйса да хәтта Газа операциясын арттырырга әзерләнүе белдерелде. Channel 12 каналы министрларның һөҗүмнәрне көчәйтүне һәм хәзерге вакытта туктап калган утны туктату сөйләшүләрен карап чыгышыкларын хәбәр итте. Шул вакытта камалыш астындагы Газага Израиль ясаган яңа һөҗүмнәрендә ярдәм эзләгән 37 кеше белән бергә ким дигәндә тагын 70 фәлистинне һәлак булган. Төркия Израильнең Кудус Иерусалимның көнчыгышындагы Әл-Акса мәчете җирлегендә үткәргән тентүен гаепләде. Türkiye һәм Мисыр Газадагы ачлык белән көрәш өчен көчләрен берләштерде. Türkiye тышкы эшләр министры Хакан Фидан белән Мисыр вазифадашы Бадыр Абдулатти үткәргән телефон сөйләшүендә Газада начарая барган ачлык кризисына тукталып узды. Министрлар гуманитар ярдәмнәрне җиткерү һәм Израиль керткән камаллашны бетерү өчен утны туктату чакыруы мәсьәләләрен сөйләште. Түрк рәсмиләре сөйләшүнең төбәктәге массу күләм ачлык белән көрәшкә юнәлүен белдерде. Трамп Русия белән булган киеренкелек аркасында АКШ атом тыш су асты көймәләрен урнаштырды. АКШ илбашы Дональд Трамп Русияның элекке лидеры Дмитрий Медведев белән яшәнгән кискен бәхәстән соң ясаган белдерүндә Америка Кушма Штатларының 2 атом тыш су асты көймәсенең моннан ары булырга тиеш урында булуын әйтте. Трамп бу буйрыкны Медведевның Украина сугышы аркасында АКШ Русия арасында тагын да киңрәк бәрелеш мәсьәләсендә кисәтүеннән соң бирде. Трамп Мәскәү Украинага каршы сугышны 10 яки 12 көн эчендә бетермәгән очракта авыр санкциялар һәм салым тарифлары белән янады. Мигрантлар кимәсе фаҗигасында 68 үлем 74 кеше хәбәрсез югалган. Эфиопия мигрантлары отырган көймә Йеменның территориаль суларында баткан. БМО миграция агентлыгына күрә вакыйгада ким дигәндә 68 кеше үлгән, 74 кеше югалган. 154 кеше отырган көймә Абьян вилаяты киңлегендә баткан. Бар тик 12 мигрант кына коткарыла алынган. 2025 елда 60 меңнән күбрәк тәртипсез мигрант Йеменгә барып җиткән. Пакистандагы мусон фәлакәтендә үлүчеләр 300-га җиткән, иң күп зыянны балалар күргән. Рәттән тыш хәлләр оешмасы рәсмиләре Пакистанда июнь ахырыннан бирле дәвам итүче көчле мусон яңгырларының 299 кешенең үлүменә сәбәп булуын һәм үлүчеләрнең ким дигәндә 140-ның бала булуын белдерде. 700-дән күбрәк кеше дә яраланган, кинәт су басулар һәм туфрак җир шуышулар, күбесенчә Пенджаб һәм Хайбер Пахтунхва вилаятында җимерүгә сәбәп булган. Дүшәмбе көннән башлап тагын да көчле яңгырлар көтелгән булса, бу вазгыять яңа фәлакәтнең була алачагы куркуларын арттыра. Дөнья Корея Япониянең камилләштерелгән ракета планыннан бик куркыныч адым дип хөкем итте. Токионың агымдагы финанс елы эчендә камилләштерелгән Type 12 җирөсте көймә ракета системаларын Кытайга якын стратегик урыннарга урнаштыру планын төгәлләү турында җиткерде.
жеткирилди. Дүйнө Корея ресми матбугаты Япониянын Кытайга якын Кенмото жар боюндагы Кумамото viloyatini камиллаштырылган жер үсті кеме ракетларын орнаштыру планын бик коркуныч адам деп бәялеп, гайыплауын игълан итти. Корея өзек хабар агентлиги дүйшәмбе көнне бастырган белдирүүндө Kyoto News'ның узган атнадагы хабарын телге алып, Токио җитәкчелеген тәнкыйтьләде. Хәбәргә күрә, Япония агымдагы финанс елы эчендә Кумамотодагы Кенгун хәрби базасына үзе эшләп чыгарган Type 12 җир өсте көймә ракеталарын урнаштыру планын төгәлли. 1000 шақырым радиуска ия Type 12 ракетасы Кытайның яр буена барып җитү сәләтенә ия. Kyoto News'ның исем әйтелмәгән хөкүмәт чыганакларына тояндырып җиткерелгән хәбәрендә бу адамның Япониянең көньяк көнбатышындагы Нансей утрауларының саклануын көчәйтүне максат итүе белдерелде. Тайванга якын булу аркасында стратегик әһәмияткә ия утраулар Кытайның утрауны басып алу ихтималы бурчуларының артуы аркасында алгы планга чыга. Пхеньян Япониянын ракета урнаштыру планын тыйып туру көчүнө ия сәләткә ирешү омтылышы буларак бәяләп, Токио җитәкчелегенең императорлык дәврендәге зур Көнчыгыш Азия уртак муллык мәйданы хыялын тормышка ашырырга тырышуын алга сөрде. Корея үзәк хәбәр агентлиги Япония хәрби көчләрен арттыру һәм яңарту белән хәрби модернизация планнары нәтиҗәсендә яу сугышын гамәлгә ашыру дәрәҗәсенә якынлаша дип белдерде. Пхеньян җитәкчелеге хәрби көч булу белән мавыгучы дип бәяләүче Японияны тыйып торучы һөҗүм максатлы озын радиуслы ракеталарны урнаштырып, кабат яулап алу чорына таба тиз омтылуда гаепләде. Корея үзәк хәбәр агентлиги белдерүендә Япониянең бу кадәр өметсезчә эзләгән яңадан яулап алу көне кире кайтылмаслык җәһәннәмгә адым ясаучы көн булачак дип әйтелде. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы документарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Мен еллыкның беренче ширеге. Яңа 1000 еллыкның беренче ширегендә адәм баласы көннән-көн арта баручы табигый афәтләр белән очраша, ләкин бу афәтләрдән берилешенең барлыкка килүендә кешеләр үзләре китереп чыгарган җимерүләрнең зур тәэсире бар. Кытайның Гансу вилаятендә 2010 елда күрелгән җир шуышуы да моның бер үрнәге. Бу вилаятта торак пунктларын төзү өчен урманнарның юк ителүе 2018 елның 8 августында фаҗига белән нәтиҗәләнде. Төбәктә үзлексез дәвам иткән яңгырның тәэсире белән биек урыннардагы җир катламы йомшап, дистәләгән бинаның өстенә су булып акты. 1500дән артык кеше туфрак астында калып үлгән җир шуышуын озак еллар буе тәртипсез рәвештә агач кисү китереп чыгарды. 2023 елның 8 августында AQShның Гавай штатына бәйле Мауи утрауында артык кызулар һәм корылык бер төркем урман янгынына китерде. 17 000 гектардан артык мәйдан көлгә әйләнгән янгыннарда 100дән артык кеше үлде, дистәләгән бина кулланылмас хәлгә килде. Төбәктә гадәттән тыш хәл игълан ителде. Америка Кушма Штатлары тарихының үлемгә китергән иң зур 5нче янгыны буларак теркәлгән Мауи утрауы янгыны салган матди зыян исә ким дигәндә $5 миллиард буларак ачыкланды. Ливан башкаласы Бейрут портында 2020 елның 4 августында шартлаулар барлыкка килде. Шартлаулардан алда 2013 елда рөхсәтсез рәвештә 2750 тонна аммиак нитрат ташыганы өчен кулга төшерелгән Молдова байраклы бер көймәнең йөге булган Бейрут портындагы төбәктә янгын чыкты. Янгын сүндерү департаменты җитешмәгәч шартлаткыч ясауда да кулланылучы аммиак нитрат яна башлады. Рихтер шкаласына күрә көче 3,3 булган
шартлаулар нәтижесінде портта 140 метр кеңліктегі кратер барлыққа келді. Шок дулкыннары Бейрут шәһәр үзәгендәге шактый бинаға зыян китерде. Шартлау Израильдә һәм 240 шақырым ераклыктагы Кипр утрауында да хис ителде. Шартлау һәм аннары барлыкка килгән шок дулкыны нәтиҗәсендә 154 кешенең гомере өзелде, 6000 кеше яраланды. 2010 елның 5 августында Чилида барлыкка келген шахта фажигасы һәм аннары башкарылган коткару операциясы якынча 2 ай буе дөнья көн тәртибеннән төшмәде. Сан-Хосе исемендәге бакыр һәм алтын шахтасы төбәгендә барлыкка килгән фажигадан 17 көн узгач 33 эшченең 700 метр тирәнлектә һаманда исән булуы билгеләнде һәм халыкара коткару операциясы башлатылды. Медиа оешмалары күзәтеп барган операция өчен беренче итеп зондаж техникасы ярдәмендә 700 метр тирәнлеккә 70 сантиметрлык туннель ачылды һәм аннан аска таба Анка кышы дип аталган корычтан ясалган коткару капсуласы җибәрелде. Фаҗигадан 69 көннән соң эшчеләр берәм-берәм җир астыннан чыгарылды. Бер эшчене чыгару бер көн барды. Төп рольдә Антонио Бандерас уйнаган 33 исемле фильм шахтачыларның хикәясен аңлата. Кавказдагы үзидарәле Көньяк Осетия һәм Абхазия төбәгенең бер яклы буларак Грузиядан бәйсезлекләрен игълан итүеннән соң җирле сугышчыларның грузиннарга һәм иминлек көчләренә һөҗүм итүе белән арткан киеренкелек 2008 елның 7 августында башланган һәм якынча 10 көн барган Русия-Грузия сугышына китерде. Грузиянең Көньяк Осетиягә караган хәрби хәрәкәтенә комачаулаган Русия армиясе Мәскәү җитәкчелеге таләпләрен кабул иттерү өчен Грузия җирләренә керде. Авропа Берлегенең чираттагы рәисе булган Франция арадашчылыгы белән төзелгән утны туктату нәтиҗәсендә Русия көчләре яулаган Грузия җирләреннән чигенде, ләкин бәйсезлекләрен таныган Көньяк Осетия һәм Абхазиядагы хәрби барлыгын дәвам иттерергә карар бирде. Икемеңдә 11 елның 4 августында полициянең кара тәнле Англия ватандашын башкала Лондон урамында атып үтерүенә илдә ризасызлык белдерделәр. Англия ватандашы булган кара тәнлеләргә качаклар да теләктәшлек күрсәткән һәм илнең калган зур шәһәрләренә дә җәелгән вакыйгалар 5 көн барды. Протестчыларның дәүләт биналарына һөҗүм итүеннән һәм талау очракларыннан соң иминлек көчләре кырыс рәвештә җавап кайтарган вакыйгаларда 5 кеше үлде, йөзләгән кеше яраланды. Мен еллыкның беренче ширеге. Türkiye Ovazı Radyosu her vaqtdagıcha yanınızda. Türkiye dünyanın yıldızları. Muhtaram tamaşalar, Халыкара мөнәсәбәтләр белгече, фәннәр докторы Җәмил Дуач язмасына нигезләнеп әзерләнгән Төрки дөньяның йолдызлары тапшы дизмәбезнең бүгенге чаралышында кайгысыз Абдал, төрек суфычылыгын Мисырга алып килгән Альп Иран көрәшче суфи темасына тукталып узарбыз. Türk җирләрендә гасырлар буе яңгыраган сулыш, тавыш, мәхәббәт бар.
Кайгысыз Абдалның тауышы. Түрк суфичылыгының яткарлык исемнәреннән берсе булган шушы бөек Иран бары тик шагыйрь гына түгел, бер үк вакытта түрк ислам дөньясының күңелендә онытылмас эзләр калдырган түрк суфи. Ул Абдал Мусаның әйтеп баручанлыгында җитешкән. Түрк ислам төшенчәсен төрекчә телгә алынган, күңелләргә зирәклек белән мөрәҗәгать иткән түрк ислам сулышы. Аланьяда Алайтин Гайби исеме белән туган кайгысыз Элмалы билегенең тәхет варисы була. Фақат язмыш аны кылычтан әвәл каләмгә, тәхет урынына исә язуга алып бара. Анатылганнарга күрә, авга чыккан тауда яралаган булан артыннан барып, Абдал Муса йортына килеп җитә. Анда кулы астыннан чыгарган ук белән каршы алган Абдал Мусаның мөгъҗизасыннан гаҗәпләнеп тәэсирләнә. Бу очрашу нидер мәгънәдә аның рухи яңарышы булды. Ул таштан, тәхеттән, билектән баш тарта, үз ихтыяры дәрвиш буларак Абдал Мусага кушыла. Кайгысызның иң билгеле үзенчәлекләренә берсе түрк теленә булган мәхәббәте. Аның шигырьләре халык телендә язылган, түрк милләтенең йөрәгеннән чыккан сүзләр белән Аллаһка таба бара. Бәйләребез әлван гөлен розаның өстенә, аглар гүлер шахым Абдал Мусага шигырь юлларында бары тик мөршидкә, остазга гына түгел, бер үк вакытта бер милләтнең мәдәни хәтеренә булган бәйлелекне, тугрылыкны телгә алды. Әсәрләрендә һәм тирән суфи төшенчәләр, һәм дә түрк милләтенең яшәү шатлыгын, юморын, зәкилеген чагылдырган аңлату бар. Бу шигъри юллар аның тыныч рухын чагылдыра. Бер каз алдым мин кадыдан, муйны да узын торбадан. 40 Абдал канын курудан, 40 көн булды кайнатам кайнамас. Бу куплетларда бары тик юмор гына түгел, бер үк вакытта халык тормышы, аш сулары, дәрвишлек юлындагы авырлыклар һәм сабырлык белән камилләштерелгән күңел тәрбиясенә ишарат итүче символизм да бар. Кайгысыз хакыйкать юлында акыл белән сөюнең бергә булуының зарурлыгын яклый. Суфилыкның асылына урнашкан бу караш кайгысыз Абдалны Юнус Әмрәнең варисы торышына кидерә. Кайгысызның шигырьләрендә бары тик мәхәббәт һәм хикмәт зирәклек кенә түгел, бер үк вакытта түрк милләте яшәгән җирләрнең исе, авазы, хәтта юморы бар. Каплы багалар исемле шигырендә табигатьне сөйләштерә, хайваннарга кеше сыйфатларын биреп, ироник сүрәт ясый. Дөя мунчага кергән, сыер көтүче булган, буйвол натыр булган, ягъни хатын-кыз мунчасында юучы, нәүбәткә килергә тели. Шушы шигъри юлларында күренгән юмор бары тик көлдерү өчен дә түгел, ялган дин әһелләренә, формалистларга һәм тәкәббер булучыларга кисәтү үзенчәлегендәдер. Түрк ислам суфичылыгы эчендә юморны иң яхшы итеп кулланган суфилардан берсе ул кайгысыз. Түрк милләтенең исламлашу барышында мөһим роль уйнаган Хорасан ирәннәренең 14нче гасырдагы якты йолдызы булган кайгысыз Абдал Галәви Бекташы юласында булганы кадәр бөтен түрк ислам юласында да тирән эз калдыра. Абдал Мусаның яшен хуҗасы буларак җитештергән бу зат Мисырга кадәр җәелгән, биредә төзегән үзәк белән зур түрк юласы учагын сала. Йорты бары тик Мисырда гына түгел, Анадолуда һәм Румелиядә Бекташи дәрвишләрнең иң мөһим таяныч урыннарыннан берсенә әйләнә. Кайгысыз Абдалның Мисырдагы үзәге йорты 1444 елда салынган һәм 1957 елга кадәр эшчәнлеген алып бара. Бу үзәктә булучылар арасында Анадолуның 4 ягыннан килгән түрк дәрвишләре була. Аланьядан Юсуф баба, Бирәҗектән Али баба, Бурдурдан Йөрүк Мустафа баба. Бу затлар кайгысыз үзәк йортының бары тик гыйбадәт урынына түгел, түрк берлегенең мәгънәви, рухи мәркәзе булуын да күрсәтә.
Кайкусусның шигырьләрендә Абдал Мусага хис иткән тирән тугрылык еш телгә алына. Мөгаллименнән аерылган вакытларда дәрвиштең хуҗасына булган сагынуын шигырендә җиткерә. Кайгысыз моң айру төштем пиремнән, агылар гәдер шахым Абдал Мусага. Бу шигъри юллар бер тик шәхси аерылыгына түгел, бер үк вакытта Анадолудагы һәр төрек кешесенең улы затка, рухи юл күрсәтүчесенә, узанлыкка булган бәйлелеген аңлата. Кайгысызның сагынуы милләтнең сагышу, мөгаллименә булган тугрылыгы, төрек милләтенең узганлыгына, инануына, мәдәниятенә булган тугрылыгы. Бүгенге көндә әсәрләрен укучылар, шигырьләрен тыңлаучылар Кайгысыз Абдалны бары тик дәрвиш шагыйре буларак та түгел, төрек төренең гыйлем теле һәм мәхәббәт теле иткән укытучы, акыл иясе, әйдәп баручы буларак күзалларга тиеш. Аның теле безне бары тик шигырь генә өйрәтми, төрекчә белән Аллаһ Тәгаләгә ничек барылуын күрсәтә. Аның тормышы бары тик дәрвиш легендасы гына түгел, төрек милли рухының тарихи чагылышы. Кайгысыз Абдал Анадолуның кучагында үскән төрек баласы буларак, әле дә күңелләребезгә мәхәббәт безнең инануыбыздыр дип өндәшә. Һәм без дә моны яхшы беләбез. Бу милләтнең иманында һәм акыл, һәм сөю мәхәббәт, һәм тел, һәм дә ирфан гыйлем бар. Бактыран таңшар, халыкара мөнәсәбәтләр белгече, фәннәр докторы Җәмил Дуач Ипекның язмасына нигезләнеп әзерләнгән тапшу дизмәбезнең киләсе чаралышында очрашу өмете белән исән иман булыгыз. Төрки дөньяның йолдызлары. Төркия авазы радиосы һәр вакыттагыча яныгызда. Мактарам таңшар, Төркия авазы радиосыдагы татар төрендәге тапшылары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска толкынның 17615 кГц эшлегеннән Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңла кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналынан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналынан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.